гуманизм үшін һәм тамашачы мәхәббәте призын алган иде. Ниһаять, тиздән аны Яңа гасыр телеканалының тамашачылары да күрә алачак. Буңайдан кунакка фильмның сценарий авторы Мансур Гыйләҗев белән төп рольләрнең берсен башкаручы Татарстанның халык артисты Зөлфия Вәлиеваны чакырдык. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар һәм кунаклар. Мансур әфәнде, Зөлфия ханым дип эндәши гәле. Чөнки безнең шунда студияга килеп керде ике шәхес кенә түгел, татар киносы дөньясы. Исәнмесез дип атала. Бу сорауны инде без генә бирмибездер, гел сорыйлардыр. Ни өчен әлеге исем сайланды? Шушы сорауга җавап бирүдән башлыйк әле. Менә кешеләр иртән туры бер-берсен күргәндә исәнләшәләр, сәлам бирәләр. Менә бу бик җитди сүз. Һәр милләт өчен. Чөнки ул милләтнең характерын, аның асылын, аның тарихын, аның бүгенге көндәге тормышын ача торган сүз. Менә бу сүз безнең өчен бик җитди. Менә мин бу сценарийны язганда бик кызыксындым. Башка милләтләр ничек исәнләшә? Дөньяда бер милләт тә исәнмесез дип исәнләшми. Төрле сүзләр әйтәләр, төрле теләкләр. Мәсәлән, Африка илендә анда бит инде халыклар бик күп, бер халыкта бананнар яхшы үссен, бананнар күп булсын дип теләк бирәләр. Шундый мәгънә белән. Без фильм төшергәндә бөтенебез дә бердәм булдык. Безнең менә төшерү группасы гына түгел, артистлар, режиссерлар, башка төшерүчеләр һәм дәүләт тарафыннан да бик зур ярдәм күрсәтелде, президент тарафыннан, Рустам Нургалиевич тарафыннан. Аннары безнең министрлык бик зур ярдәм күрсәтте, Ирада Хафизияновна. Бөтен районнарда җитәкчеләр, главалар. Шуңа күрә мин шундый бердәмлек хисе белән яшәдем. Бик илһамланып сөйләгәнегез сизелә. Прокат ничек узды, халык ничек кабул итте төрле төбәкләрдә? Менә мин уйлыйм, прокат бик уңышлы узды дип. Чөнки менә хәзер бит инде элекке кебек халык ябырылып, залларны шыгрым тутырып йөрми. Менә мәсәлән, Сарман, Зәй төбәкләрендә, минем Әлмәт районнарында бик зур уңыш белән мин уйлыйм, уңыш дип. Чөнки Америка, Голливуд фильмнарына 5-6 кеше килә, залга. Исәмес фильмына 50-60 кеше килә иде. Шуңа күрә мин аны зур уңыш дип саныйм. Аннары инде фильм бик күп фестивальләрдә катнашты һәм гран-прилар алып кайтты. Мәсәлән, Псков шәһәреннән, халыкара фестивальдән һәм Шукшин фестиваленнән, аннан да гран-при. Шуңа күрә бик уңышлы бара бу фильм. Хәзер сорауны татар Барбара Брыльскасына биргәле. Чөнки кайчан гына яңа ел алдыннан ТНК каналын кабызсаң да, Зөлфиянең нурлы йөзе барлыкка килә. Беренче каналда безнең Барбара Брыльска, менә үзебезнең каналда Зөлфия. Зөлфия, беренчедән чираттагы зур уңышың белән тәбриклибез, чөнки гомумән татар кинематографиясының хатын-кыз йөзе ул синдә. Бик зур рәхмәт. Бу юлы ничегрәк кабул иттең син? Һәм гомумән сөйләп узалы, нинди рольне башкарасың? Роль бик җитди. Әлбәттә, башыннан ук язылганда бу рольнең ул зур түгел, саллы түгел, шулай бит, Мансур. Без аны әз генә үстердек. Киңәйттек ул рольне. Аннары икенчедән бүгенге килү сәбәбен аңлатасым килә. Нинди зур шатлык. Бу безнең өчен генә түгел, бөтен иҗат төркеме өчен зур шатлык, бөтен татар милләте, татар халкы өчен зур шатлык. Чөнки без иҗат кешеләре үз җимешебезне тудырганда тизрәк халык хузурына күрсәтәсебез килә, шулай бит. Менә инде Алла бирса, исәнмесез фильмын бөтен дөнья татарлары күрә алачак. Бер кызыклы фактка төшендем бит әле мин. Мансур әфәнденең баш төбәсендә матур түбәтәйне күрәсеңме? Бу татар түбәтәе түгел. Менә күрәсеңме, аның хәтта менә асылынып тора торган матур шундый шугы да бар. Сөйләннәрдән. Бу кайберәүләр әйтә, шәхсән Рамзан Әхмәт улы Кадыровтан килгән түбәтәй диләр. Шулай микән бу? Бездә шулай дип ишеттек. Чечняда күрсәткәннәр бу фильмны һәм чеченнар караганнар. Без бит инде анда чеченнар турында да ниләр бар анда, күренешләр, сюжет борылышлары. Шуңа күрә без бик нык хөрмәт итәбез чечен халкын һәм миңа менә дуслар алып кайттылар. Грозный шәһәреннән менә шушындый бүләк. Менә күрдеңме? Яхшы, Зөлфия, ролеңне бик җитди дип кенә әйттең, ләкин менә сиңа бирәләр яисә шуннан да явыз хатын ролен, яисә урыс хатын ролен бирергә мөмкиннәр сиңа. Бу очракта үзең белән, ничектер синең эчки кичерешләрең белән тәңгәллек яки ниндидер бер килешмәү булдымы ролеңдә? Шәхсән шушы рольгә килгәндә, мин анда татар хатынын уйныйм, әмма минем ирем керәшен.
Минем ирем керәшен без әз генә менә шушы мөнәсәбәтләрдә кертеп алдык шундый ничек дип әйтик инде. Бик очлы вакыйгалар, шундый кешеләрнең йөрәгенә тетрәндергеч ниндидер әйбер кертә торган име шулай. Драматик әйберләр кертеп алдык. Шуңа күрә бу хатын түзә торган, ул укытучы, ул ирен ярата, ул сабыр, күп сөйләшми торган хатын. Әмма дә ләкин тормыш ниндидер авыр чиккә китереп җиткергәч, бу хатын шартлый. Шартлый һәм бөтен булган эчендәге бөтен авыртуларын, куркуларын бөтенесен чыгарып сала. Менә ул миңа шушы яктан ул тормышта үземә ошаган хатын ул. Шуңа күрә дә якын ул миңа Талиям. Шушы кинода төшкән образым. Шулкадәр илһамланып сөйләсә, шулкадәр без илһамланып тыңлыйбыз. Безнең инде әңгәмәбез ахырына да якынлаша, ләкин тагын бер кызыксындыра торган безнең сорау. Бу инде Әдиләнең килгәннән бирле, сезне бергә күргәннән бирле миңа пышылдый биргән соравы. Шуңа күрә үзем әйтим әле. Гел соңгы вакытта Зөлфия белән Мансур Гыйләҗев бергә йөриләр. Кая гына карама, бергә күренәләр дигән. Буның сәбәбен дә беләсе килеп китте. Менә хатын кызым шулай бит инде, әйме. Шуңа күрә әлеге сорауга ничек җавап бирерсез? Мансур кем җавап бирә? Без булай эшлик. Әлеге сорауга җавапны без хәзер эфирда түгел, социаль челтәрләребездә бирербез. Шуңа күрә менә безнең QR-код белән язылыгыз безнең социаль челтәрләргә һәм әлеге сорауга төгәл турыдан-туры җавапны алырсыз.